Кызлар, сіз шыннан да инде 25 ел сәхнәдә. Бір-бірімізді тұябыз, аңлайбыз, ул жырда да, ул ғаиләдә дә, гомумән тормышта. Сіз ижадта гел-бергә бит инде. Шулай да менә айрым-айрымда җырлыйсы килгән чакларыгыз булмадымы? Парикмахерлар инде әйтә безгә, ничек сез менә шулай кавыштыгыз, кызлар? Сезнең и голос, и волос. Әйе. Зинһар өчен кермә төшләремә, мин бит сине күптән оныттым. Җәй җилләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көннәр теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар эстрадасында дуэтлар җитәрлекме? Төркем эшендәге җылы мөнәсәбәтләрне ничек сакларга? Бүгенге тапшыруыбызда әлеге сорауларга җаваплар эзләрбез. Тапшыруыбызның кунаклары 25 ел дәвамында сәхнәне нурландыручы гүзәл затларыбыз Фәридә Алсу дуэты. Хәерле көннәр, исәнмесез, кадерле кунакларыбыз, хуш килдегез. Хәерле көннәр, Гөлүсә, хәерле көннәр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, кадерле тамашачыларыбыз. Хәерле көннәр, дусларыбыз, тамашачыларыбыз. Сезне күрүебезгә без ихлас шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Әңгәмәбезне башлар алдыннан сезнең иҗатыгыз турында сюжет карап итәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Быел, ягъни 2021 елда татар сәхнәсендә Фәридә Алсу дуэты барлыкка килгәнгә ширек гасыр, 25 ел тулган. Ханымнарның танышулары 1992 елга барып тоташа. Ул вакытта кызлар икесе дә бер үк уку йортына укырга керәләр. Бергә беренче тапкыр җырлап карауга, тавышларының бер-берсенә туры килүен, тулыландыруын, байытуын сизеп алалар. Шул көнне булачак артистлар дуэт буларак җырларга карар кыла. Күпләр ике көчле хатын кыздан торган төркем озак яшәмәс дип фаразлый. 5 ел эшләсәгез, шуңа рәхмәт дип көлемсери. Эстрада, шоу-бизнес кебек көндәшлеккә корылган өлкәләрдә чын дуслык, хөрмәт хисләре, бер-береңне аңлау нигезендәге хезмәт чыннан да сирәк күренеш. Ләкин Фәридә белән Алсуның киләчәккә планнары, уй-ниятләре, максатлары бер булу аларны озак елларга үзара бәйли дә куя. 1996 елда Фәридә Алсу дуэт буларак беренче гастрольләренә чыгып китә. 25 ел эчендә талашканыбыз да булмады дип горурланып сөйлиләр. Бүген күпчелек дуэт һәм иҗади төркемнәрнең таралуы бер-береңә юл куймауда дип саныйлар. Беребезне күрсәләр, икенчегез кая дип сораганга ияләшеп биттек инде дип көләләр. Фәридә Алсу дуэты һаман сәхнә түрендә балкый. Чыгышларын дәвам итә, сәнгать, җыр-моң өлкәсендә кайный. Икесе дә сөйкле тормыш иптәше, яраткан әни. Безгә исә иҗат чишмәләре саекмасын дип кенә телисе кала. Кызлар, сез чыннан да инде 25 ел сәхнәдә. Һәм әйтергә кирәк, бу инде бик мөһим санда, матур санда, зур санда. Миңа калса, күпләр өчен 25 ел буе тамашачыларның игътибарын тоту, шул ук вакытта үзара гармониядә дә эшләү хыял гынадыр. Сезнең өчен инде бу чын барлык. Шулай бит бүгенге көндә. Кызлар, әйтегез әле, менә шушындый дуслык җепләрен ничек саклап кала алдыгыз? Аллага шөкер. Безнең иҗатыбызга быел 25 ел. Бер-беребезне без инде 30 ел беләбез. Без инде Фәридә белән туганлашып беттек. Дисәк тә була. Шуңар күрә 25 ел ул аз кебек тә түгел, күп тә түгел. 25 ел арасында безнең бик матур иҗат юлларыбыз шулай матур җырлар белән бәйле. Үрелеп барды, шулай Тугры бит. тамашачыларыбызга безнең иҗатыбызны бүләк иткәнбез икән. Димәк, Аллага шөкер. Менә Алла Тәгаләгә без бик рәхмәтлебез шуның өчен. Шундый матур сюжет ясагансыз, Гөлүсә, күңелләрем тулып китте. Әлбәттә, җырчы өчен, иҗатта кайнаучы шәхес өчен аңа карата игътибар булу мин бик югары бәялим.
Рәхмәт. Менә Иң беренче. үземнән чыгып әйтәсем килә, сез чыннан да лаеклы җырчыларыбызның берсе. Менә кызлар, сезгә тагын шундый сорау биреп үтәсем килә. Дөнья булгач була бит инде төрле хәлләр. 25 ел дәвамында сезгә килгән чакларыгыз булгаладымы? Ничек Минем дип әйтергә? хәтеремдә юк, нишләптер. Гел тату гына эшләде, шулай бит. Без шулкадәр бер-беребезне тоябыз, ишетәбез. Умумән ул менә хәзер җәмгыятьтә бик кирәкле сыйфатлар, бер-береңне ишетү, бер-береңне аңлау, сөйләшмичә дә хәтта менә Әлбәттә. күзгә карап, бер-береңне аңлау ул зур сыйфат. Менә ул сыйфат ешрак куллансын иде һәм безнең дуэт, Аллага шөкер, бер-беребезгә юл бирәбез, бер-беребезне тоябыз, аңлыйбыз. Ул җырда да, ул гаиләдә дә, гомумән тормышта. Аллага шөкер. Менә чыннан да бит инде сезне тамашачылар ярата. Кая гына барсагыз да сезне инде кочак җәеп көтеп алалар. Кызлар, үзегез ничек уйлыйсыз? Уңышыгызның сире нәрсәдә икән? Беренче чиратта инде татулыктадыр, шулай бит? Татулыкта, әлбәттә. Музыкага карата ярату, бер-береңә карату, хөрмәт итү, әти-әниләребезгә хөрмәт итү. Тамашачыларыбыз бар. Алар шул хәтлек әйбәт, менә без аларга бик зур рәхмәтлебез. Без сезнең өчен яшибез, сезнең өчен иҗат итәбез. Һәрбер тотынган эшне без яратып башкарабыз. Күңелебезне биреп башкарабыз. Бәлки шуңа күрәдер ул. Шундадыр сире, шулай бит? Шундадыр кызлар? сире. Менә кызлар, сез иҗатта гел бергә бит инде. Шулай да менә аерым-аерымда җырлыйсы килгән чакларыгыз булмадымы? Бигрәк тә инде бәлки иҗат башында булгандыр. Алар булса да шул үз өйләребездә җырласак кына. Без бит репетиция алдыннан һәрберебез үз өйләребездә, үз почмагыбызда репетиция ясыйбыз. Шул чиракта гына. Шулай гаилә бәйрәмнәрендәдер. Әлбәттә. Аерым җырлау ул үзенә күрә теге гадирәк миңа калса. Ә менә дуэтта җырлау ул катлаулы нәрсә. Ул бирелсә бирелә, бирелмәсә юк. Бирелмәсә инде кеше көн сайын шөгыльләнә, теге репетициялар ясап, үз өстендә эшләп. Безгә ул табигатьтән бирелгән сыйфат. Һәм ул сыйфат өчен без менә Аллаһ Тәгаләгә бик рәхмәтлебез. Бер-беребезгә рәхмәт укыйбыз, әти-әниләргә. Без ниндидер менә табигый яктан бик охшаш кешеләр Алсу белән. Безгә Хәтта әйтүчеләр дә чәчләребез булды. дә Менә парикмахерлар инде әйтә безгә, ничек сез менә шулай кавыштыгыз, кызлар? Сезнең и голос, и волос. Әйе, шуңар күрә менә Аллага шөкер. Мин инде аны нәрсә дип әйтәсем килә, һәр интервьюда мин аны әйтәм. Без Алсу белән икебез дә дәваниләребез янында, авылда тәрбияләндек. Бәлки шунда да әле сире, безнең дуслыкның сире. Бер-береңне юатырга, авыр чакта, бер-береңне күтәрергә, кимсетмичә, ул бик мөһим нәрсәләр тормышта. Кызлар, менә җыр темасына да әйләнеп кайтасым килә. Менә гадәттә җыр сайлаганда нәрсәләргә игътибар бирәсез? Монда бит әле сүз ике тавыш турында да бара. Сайлаган вакытта менә ниндидер үзенчәлек бармы? Менә җыр ошаса инде ул ошый безгә. Без аны алабыз. Безнең Фәридәдә бит әле бик күп җырларыбызның авторы, әни теләкләре, биләүсәдә ята сабый балам. Шишмәләр кие, бик күп җырлар, үзием. Шуңар күрә игътибар бирәбез әлбәттә сүзләргә. Беренче чиратта инде шулай бит. Беренче чиратта көйгә, әлбәттә. Һәм инде шул җырны менә матур булсын өчен бик матур аранжировка ясарга кирәк, музыка ясарга бит инде имә, бизәп куярга. Ул да бик мөһим. Шуңар күрә менә төрле яктан карарга Һәр кирәк. этап үзенә күрә мөһим. Әйе. Сүзеннән башлап, киеннән, аннары аранжировкасы, аннары ничек аны син тамашачыга җиткерәсең, үзең образ тудырасың бит әле. Ул кием дә керә монда, сүзең дә керә, ничек син аны сервировка дип әйтәләр бит, нимә табын әзерләгәндә, матурлату. Менә бу да шул матурлату инде кешегә матур итеп җиткерергә. Әлбәттә, хәзер менә
Мин карап торам, җиңелчә генә җырлар туа, җиңел формат, шундый җиңел формат булса да, аның җыры мәгънәле булырга тиеш. Нәрсәдер бирергә тиеш, нәрсәгәдер тартылырга тиеш. Менә безнең соңгы арада хәзер бик үзебез без лирик җырчылар, нимә? Гомер буе инде без әни теләкләре, карлы җырчылар, әнкәй бәлеше бездәге лирик җырлар. Безгә менә соңгы арада нишләптер дәртләнеп, менә икенче стильдә җырлыйсы килеп китте һәм безнең 28 октябрьдә булачак юбилей концертыбызда бик күп яңалыклар ишетәчәксез, хөрмәтле дуслар. Әзерлибез бик күп сюрпризлар, Фәрида Асуга гадәти булмаган жанрда, стильләрдә булган номерлар булачак. Без исә үз чиратыбызда зур түземсезлек белән көтеп алабыз. Кызлар, менә татар сәхнә безгә күз салсак, ир-атлардан гына, яисә хатын-кызлардан гына торган дуэтларыбыз юк диярлек. Күбрәк бит инде бездә гаилә дуэтлары. Ничек уйлыйсыз, моның сәбәпләре нәрсәдә икән? Бу сезне борчыймы? Юк, борчымый бу хәл. Чөнки ир белән хатын, алар бит инде бер Казанда кайныйлар. Әйе. Бер кеше буларак уйлыйлар, яшиләр. Шуңар күрә бик әйбәт. Шундый Ир белән хатынга җырлау җиңелрәк. Әйе, җиңелрәк дип әйтик тә була. Чөнки ир белән хатын бер юлдан атлыйлар, бергә кул белән шулай тотышып, тотынышып. Бездә шулай инде үзе. Шулай да алар безне бер дә борчымыйлар, һәр дуэтның үз юлы. Без инде менә хатын-кызлар дуэты, бердән-бер хатын-кызлар дуэты. Бүгенге көнгә Аллага шөкер, дәвамы бездә шулай булсын, киләчәгебездә булсын, Алла Безнең берсе. кошларыбыз. Рәхмәт. Кызлар, әйтәгез әле шушы урында тагын бер сюжет карап бетик. Казан егетләре төркеменең элекке солисты Артур Минхаҗевның да тапшыруыбызның темасына кагылышлы үз фикерләре бар. Артур. Әйдәгез әле аңа да кулак салып бетик. Игътибар экранга. Яхшы. Татар сәхнәсендә озак еллар дәвамында мәйдан тоткан, үз урынын тамашачысын булдырган төркемнәр бар. Дөрес, алар байтак, ләкин күбесе бергә озак эшли алмый, таркала, составларын алмаштыра яки аерым җырлауга күчә. Артур Минхаҗев Казан егетләре төркеменең алтын составына кергән солист. Уңышлы шул вакытта була. Бер-береңне ишетү белү. Бер-берең белән бер ниндидер направление алганда бергәләп менә шул эшне тормышка ашыру. Казан егетләренең үз чорындагы баш әйләндерерлек уңышы бер кемгә дә сер түгел. Шушы уңышның сире нидә икән? Артур әфәнде бу хакта фикерләрен җиткерде. Төркемдә индивидуаль кызыклы, үз фикерле, индивидуаль дип әйттем, музыкант лылык. Һәрберебез без анда ничектер үзебезнең ниндидер музыка карата образование бар иде. Төркем озак еллар бер йодрык булып эшләсен, таркалмый, үз кыйммәтен сакласын өчен ни кирәк соң? Сказкада шикелле лебедь чукырак булса, аның бер нинди дә уңышлы ягы булмаячак. Мин бигрәк тә моны әйтәс килә, менә без күп еллар төркемдә эшләдек, 17 елга якын. Менә бездә улай бер бар иде. Без бер-беребезне һәр вакыт шундый менә поддерживать итәдек. Бүген Артур әфәнде Сәйдәш мәдәният үзәген җитәкли. Төркем буларак түгел, үзе генә иҗат итә. Октябрь аенда булачак концертына әзерләнеп йөри. Уңышлар теләп калыйк. Кызлар, менә Артурның фикерләре белән дә танышып беттек. Сезгә тагын шундый сорау биреп бетәсем килә. Агымдагы ел бит инде Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Менә сезнең гаиләләрегездә татар теленә урын зурмы? Сез балаларыгыз белән татар телебездә аралашасызмы? Әлбәттә аралашабыз. Ул инде безнең татар телебез беренче урында. Һәм инде шуны әйтәсем килә, татар теле ул шул хәтлек матур тел бит безнең. Шул хәтлек сөйкемле тел. Һәм авыллар булса, авыллар үлмәсә, авыллар яшәсә, татар теле үлми. Менә безнең балаларыбыз һәр җәй саен без үзебез кебек инде авылларга кайтып, шунда да өйрәнеп кайталар. Сез ничек уйлыйсыз? Мин Алсу белән килешәм. Гаиләбездә татарча сөйләшергә тырышабыз. Һәм урысча
урысча сөйләшкәндә барыбер алай ук назлы булып чыкмый. Мин татарча әйтәм. Балага бала аңламаса, нәрсә дидең әнием? Тагын бер тапкыр кабатлыйм. Әлбәттә, урыс теленнән китеп булмый инде, ул безгә инде кергән. Шулай да барыбер Бөтен мөхитебез Әйе, шундай. мөхитебез шундый, әйе. Гел татарча гына булмый, әлбәттә. Шулай да тырышабыз. Татарча сөйләшергә, татарча җырлыйбыз. Кечкенә Әлфия кызым менә шәһәр Казан шәһәр филармониясының балалар филармониясына йөри, анда алар татарча җырлыйлар, татарча аралашалар. Сез әле үзегез дә шунда хезмәт итәсез, шулай бит, кызлар? Әйе, үзебез дә шунда, шул бер Казанда кайнашабыз. Бик матур Чулпан мәдәният үзәге ачылды бездә һәм менә шунда 28 октябрь көнне безнең юбилей концертыбыз узачак. Рәхим итегез, хөрмәтле тамашачылар. Бик күп сюрпризлар көтә сезне. Әлбәттә килерләр. Кызлар, аннан соң инде иң популяр җырларыгызның берсе, ул әлбәттә инде Карлы чыршылар. Һәм бүгенге тапшыруга исем уйлаганда да без сезнең җырыгыздан әлеге сүзләрне алырга булдык. Ягъни инде Карлы чыршылар, парлы чыршылар. Бу инде парлы чыршылар да дигән кебек, шулай бит? Менә әлеге җырыгыз шуның кадәр популярлык казаныр дип уйлаган идегезме? Әллә инде үзеннән үзе шулай килеп чыктымы? Беләсезме, бу җырыбызга, бу җыр безнең иҗатыбызда инде 20 ел. Җыр туды 30 ел элек. Һәм без аны алганда репертуарга, ул шуның хәтлек популяр булыр дип уйламадык без. Аназна кайда яшәүче Миргая Шәрәфиев җырлаган иде элек. Без аны ишеттек минем Халидә апамнан, әтиемнең бер туган сеңлесе Халидә апа бик матур итеп гармунда уйныйдыр. Шулай мәҗлесләрдә җыйладыр, гармунын ала да җырлап җибәрә. Һәм менә шул вакытта безнең продюсер, минем иптәшем Марат әйтә, кызлар, бу җырны алырга кирәк репертуарга. Әйтәгез, заманча, мин беләм ничек моны эшләргә ди. Гитараны алабыз, гармунны алабыз дип, берәр стиль табабыз дип, бу бик матур үтәрлек җыр бит бу дип. Бу җырны чыгардык та без. Радиога бирдек, Татар радиосында һәр 5 минут сайын аны заказ. Инде безгә шалтыраталар, кызлар, бу җырны инде ничек булса да теге гел-гел яңгыратып булмый бит, нишләргә әйтәм, сез нишләп бездән сорыйсыз аны? Без монда бит менә шулай популярлашып китте ул. Аннары дөрес әйтәсең, Гөлүсә, без төрле илләрдә булабыз, төрле җирләрдә чыгыш ясыйбыз. Безне иң беренче күрүгә үк безнең парлы чыршыларыбыз килде бит дип, безне шундый үз итеп кычаклап алып, бик рәхәт инде менә, күңелгә бик рәхәт. Ул җырыбыз безгә бик булышты иҗат. Бик кадерле иҗат җимеше, шулай бит? Кызлар, менә сезнең иҗатыгыз турында бүген бик күп сөйләштек бит инде. Хәзер инде сезнең моңлы тавышларыгызны да ишетәсебез килә. Мөмкин булса, безнең тамашачыларыбыз өчен берәр җырыгызны бүләк итсәгез, бик шатланып тыңлар идек. Вакыт җитәр микән соңда? Әйдәгез, башлап карыйк. Әйе. Зинһар өчен кермә төшләремә, мин бит сине күптән оныттым. Җәй җилләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын. Җәй җилләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын. Зинһар өчен кермә төшләремә, минем хәлгә кемнәр төшенә. Сөям хәзер бары хыялымда, яшим хәзер бары төшемдә. Сөям хәзер бары хыялымда, яшим хәзер бары төшемдә. Яшим хәзер бары төшемдә. Яшим хәзер бары төшемдә.
Кызлар, искиткеч булды бу. Бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Ни кызганыч инде безнең тапшыруыбыз ахырына таба якынлашып килә. Сезгә инде барлык эшләрегездә дә зурдан-зур уңышлар телибез. Һәм тагын бер кат шундый матур истәлекле датагыз белән котлыйбыз. Һәм концертларыгыз югары дәрәҗәдә үтсен дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә, кызлар. Рәхмәт, Гөлүсә. Бик зур рәхмәт сезгә чакыруыгыз өчен. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау буллашам. Очрашуларга кадәр.